Айрым матур бәйрәм таңы бүген Ерак Лянтор шәһәрендә атачак. Үзенең 35 яшьлек юбилейлы туган көнен Ульяновск шәһәрендә туып үскән гүзәл хатын-кыз Хадирова Гөлфия Миннән кызы каршылый. Беренчеләрдән булып аны Латыповлар гаиләсе, әтисе Миннән Вәлиәхметович, әнисе Зәйтүнә Якубовна котлап җылы теләкләрен юллыйлар. Хөрмәтле, яраткан, сөекле, татлы балабыз. Бәйрәмең безне икеләтә сөендерә бүген. Алтын алмам, жан кисәгем, йөрәгебезне үзгән кызыбыз. Син безнең Худайдан бирелгән язмышыбыз бүләге. Әлдә ярый син бар, авыр чакларыбызда да, шатлыкларыбызда да серебезне сөйләргә. Кызым дип таянып, моң-зарымны бушатырга. Без бик шат син барыңа. Мәктәпне уңышлы килеш тәмамлап, син фармацевтик колледжга укырга кирдең. Үзең сайлаган һөнәр буенча бүгенге көнгә кадәр эшләп киләсең. Эшеңдә хөрмәт ителгән дәрәҗәле белгеч булуыңда бездә горурлык хисе уята. Яраткан балабыз, шатлык төере дип атар идек без сине. Чөнки башларыңа нинди генә хәсрәт төшмәсен, син барында Алладан сынау дип кабул итеп елмаеп, җиңеп чыгарга тырышасың. Синең күңелең ата-анаңа карата бик йомшак, хәлеңнән килгәнчә ярдәм итеп, үз балаңа да үрнәк күрсәтеп яшәп киләсең. Синнән без бер генә зар да ишеткәнебез юк. Синеке булмаса да бар дисең, барына шөкер кыла беләсең. Сиңа балакаебыз озын гомер телибез. Тормышта нинди генә хәлләр килеп чыкса да, син һәрвакыт сабыр, кешелекле, киң күңелле, ярдәмчел, олы җанлы, ачык йөзле булып кала беләсең. Киләчәктә дә пар канатлы булып, Рамилең белән балаларыңның игелеген күреп, уңышларына сөенеп яшәргә язсың. Эшеңдә уңышлар, җан тынычлыгы, иман байлыгы телибез. Без сине яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Алтын алма кызыбызның кабат туган көннәре. Безне бәхетле иттереп аваз салган мәлләре. Сөеп һәм сөенеп кенә карыйбыз сиңа балам. Киткән чакта туган яктан дугалар кылып калам. Саклап кына йөритсен дип сине фәрештәләрең. Уң гына булсын иде ул башлаган һәр эшләрең. Котлы булсын сөеклебез туган көнең. Салкын кышны җиргә тугансың. Салкын кышта тусаң да барыбер җәй кояштай җылы булгансың. Барыбызга күңелең гел шат синең. Киңәш, ярдәм кулы сузасың. Безнең өчен утлар, сулар кичеп, җаныңны бирердәй буласың. Гомерләрең синең тыныч үссен. Килмәсенче кайгы, борчулар. Юктыр синең сыман матур кеше, юктыр синдәй гүзәл, сылулар. Котлап туган көнең белән балакаем, изге теләкләрне теләдек. Бу теләккә матур җырларны да бүләк итеп сиңа сөйләдек. Хөрмәтле Гөлфия Миннән, әти-әниегез сезгә күтәренке кәеф бәйрәмегездә телиләр. Без бу теләкләргә кушылабыз һәм шундый ук матур җыр юллыйбыз. Һәркемгә бирелгән төрле язмыш, бар гомердә икән Худайдан. Бала дип җан атулар, шул кадәрле икән ул кайдан. Күкрәгемә кушып яратымчы, бәхетле бул балакаем кызым. Күктән сорап алган, син минем сүнмәс өмет йолдызым. Күкрәгемә кушып яратымчы, бәхетле бул балакаем кызым. Теләк, күктән сорап алган, син минем сүнмәс өмет йолдызым. Сиңа карап мин кыланамын, ак болыттай керсез күңелең. Яманлыктан айыр яхшылыкны, изге булсын барыр юлың синең. Күкрәгемә кушып яратымчы, бәхетле булып балакаем кызым. Күктән сорап алган, син минем сүнмәс өмет йолдызым.
Минем сорыймын ялварам, балама бул язмыш мәрхәмәтле. Язмыш юлларында адаштырып, йөрәккәен итмә җәрәхәтле. Күкрәгемә кушып яратимчы, бәхетле булып балакаем кызым. Теләк күктән сорап алган, син минем сүнмәс өмет йолдызым. Күкрәгемә кушып яратимчы, бәхетле булып балакаем кызым. Теләк күктән сорап алган, син минем сүнмәс өмет йолдызым. Теләк күктән сорап алган, син минем сүнмәс өмет йолдызым. Син минем сүнмәс өмет йолдызым. Бәхетле бул кызым йолдызым. Алыга таба дәвам итәбез. Бу дөньяда иң бәхетле кешеләр апа-сеңеллеләр булып туалар, дип башлана чираттагы Гөлфия Миннән кызы Кадырова хөрмәтенә юллаган котлау сәламе. Бу юлы аны сезгә яраткан сеңелегез Гөлсинә, тормыш иптәше Ринат, племяннигегез Артур язганнар. Салкын ноябрь айында туган яраткан кешем эчки яктан тулаем бу фасылга капма каршы булып тора. Яз кояшыда ягымлы һәм җылы күңелле апам бигрәкләр дә сөекле һәм яратылган якын кешем булып яши. Ягымлы җанлы татлыбыз мәктәпне тәмамлап үз гомерен халык сәламәтлегендә басып торуга багышлап, медицина тармагында фармацевтик көллиятендә белем ала. Кияүгә чыгып ерак Лянтор шәһәренә күчеп китә. Татулыкта алар ике алмадай балалары Данияр һәм Ралинаны Жизнәм Рамил белән тәрбияләп үстерәләр. Шушы матур туган көне белән дә бүген аны кабат котлап китәсебез килә һәм баналь теләкләрдән күчеп, бары яратабыз дигән хисләрне кабат белдерәсем килә. Әйе, барыбыз да сине кадерлебез үзенчә ярата. Тормыш иптәшең олы сөю белән, балаларың мең рәхмәт хисе, әниятиең чиксез горурлану һәм сөенү белән, ә мин сеңелең гаиләсе белән дә үзләрен иң бәхетле итеп санап яратабыз. Син барыбызның да йөрәк түрендә урнашкан иң якын кешесе. Шуңа күрә бүген бәйрәмеңдә сиңа бары Алладан саулык сорыйбыз, ә калганы синдә бар инде. Шундый ук булып кал, үзгәрмә, үз апам, иң кадерле һәм иң газиз. Синең һәр елмаюың, кызык сүзең, уең безгә яшәргә дәрт бирә алтыным. Син минем иң ышанычлы, таянычлы кешем. Әле ярый апамны дөньяга тудырганнар дип, бүген әти-әниемә дә рәхмәт укыйм. Синсез үз тормышымны күз алдыма да китерә алмыйм. Арабыз ерак булу гына күңелләрне бераз борчый, ешрак күрешәсе килә. Балачактагыдай иркәләнеп, синең янәшәңдә юк-бардан кызык табып, рәхәтләнеп туйганчы сөйләшәсе килә. Минем иң яраткан апам, юбилееңдә олы теләгем бәхет ул. Шуннан да кадерлерәге юк бит. Сәламәт булып, яратып, яратылып яшәсе еклем. Иң газиз кешебезне туган көне белән котлыйбыз. Сиңа диеп яратканыбыз бары изге теләк юллыйбыз. Алар нәрсә диеп сорасалар, саулык, аны сана байлыктан. Гаилә иминлеге, мәхәббәте ташып торсын көнең шатлыктан. Кадерледән дә кадерле булып, яшәбезне бары шат итеп. Язсын Раббым картлык көннәреңдә яшәүләре иман белән җитеп. Балаларың исән, ирең янәшәңдә, әни-әтиң дәшә кызым диеп сөеп, сеңелең исә синең өчен яши бу дөньяда тик көеп. Котлы булсын йөрәгебез туган көнең, бәхетле, шат булып тик яшә. Гомер буе булсын якыннарың, синең белән бары янәшә. Кадерле Гөлфия Миннән, алда якын кешеләрегездән музыкаль бүләк тә кабул итегез. Бәйрәмегез котлы булсын.
чакта көңіл биреп тыңлыйсың, бар дөнья аңламаганда мине һәр чак аңлыйсың. Дустым гына түгел бит син, күпме наз сыйган күңел, сердәшем һәм якын кешем, без бит туган апа сеңел. Дустым гына түгел бит син, күпме наз сыйган күңел, сердәшем һәм якын кешем, без бит туган апа сеңел. Гел акыллы киңәшләрең, хәтта сине биргән шелтә, синең сүзләр һәм теләкләр гел яктылыкка илтә. Дустым гына түгел бит син, күпме наз сыйган күңел, сердәшем һәм якын кешем, без бит туган апа сеңел. Дустым гына түгел бит син, күпме наз сыйган күңел, сердәшем һәм якын кешем, без бит туган апа сеңел. Якын дуслар бердәмлеге күчерә ул тауларны, син янымда булган чакта сизенәм сынауларны. Дустым гына түгел бит син, күпме наз сыйган күңел, сердәшем һәм якын кешем, без бит туган апа сеңел.